Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Тормышны кадерлибез. Апас районында махсус хәрби операция зонасына җибәрү өчен күп санлы кирәк яраклар эшләп тапшырдылар. Ул бу була калса, Зәйдәге дәүләт район электростанциясендә Татарстанның 8 филиалы хезмәткәрләре гражданнар оборонасы буенча ярышты. Тышлыкта кызлар елмая. Сөембикә журналы төрле чорларда журнал тышлыгына чыккан фоторәсемнәр күргәзмәсенә геройларның үзләрен дә чакырды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Татарстан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тарафыннан секундына 20 метрга кадәр көчле җил булуы турында кисәтү ясалды. Шулай ук урыны белән яшенле яңгыр, томан булырга мөмкин. Боз явуы да ихтимал. Бүген көндез 24-29 градус җылы. Искәртеп узабыз, хәзер Татарстанда урманнарда югары һәм гадәттән тыш янгын куркынычы саклана. Казан танк училищесы командирлары Алёша танкының механик йөртүчесе Рәсим Баксиковның училищедагы хезмәт иткән еллары турында сөйләде. Алар сугышчының Запорожск юнәлешендә күрсәткән геройларча батырлыгы белән горурлана, курсантларга үрнәк итеп куя. Геройның укытучылары, остазлары белән хәбәрчебез дә аралашты. Т-80 танкы махсус хәрби операция зонасында дошман бронетехникасы колоннасын тормар итте. Батырлар экипажы белән Татарстан егете Рәсим Баксиков идарә итә. Әлеге хәрби машиналар алиясе белән беренче тапкыр Рәсим 2006 елда Казан танк училищесына укырга кергәч таныша. Ул көннәрдән инде уку йортында күп нәрсә үзгәргән. Әбиләрдән килгән яшь курсантны хәтерлиләр әле. В этом подразделении 4 года жил и учился Рәсим Баксиков. Беренче курстан ук Рәсим Баксиков танкист булырга лаеклы икәнен исбатлый. Хәрби машиналарны тиз үзләштерә, ярдәмчел, актив курсант була, бик яхшы укый. Рәсим эләккән взводны Юрий Сиреда җитәкли. Что я запомнил о Рәсиме, Рәсим турында нәрсә исемдә? Ул чит ил армиясе танкларының техник үзенчәлекләре турындагы белемнәре белән шок катырды. Әлбәттә, без һәр чыгарылышта оста командирларны хәрби машинаның теләсә кайсы халәтендәге бурыч үтәргә сәләтле танкистларны күрәбез. Ул наводчик, оператор, механик йөртүче яки танк командиры булырга мөмкин. Сугышта Рәсим куркусыз рәвештә яралы йөртүче урынын ала. Танк белән 8 бронемашинага каршы тора. В целом технические характеристики, что танка Т-80, что танка Т-72, они идентичны. Т-80, Т-72 танкларының сугышчан техник мөмкинлекләре зур. Мин дошманның өстен көчләре белән көрәшкәндә моны зур батырлык эшләндер дип саныйм. Сугышчының батырлыгы курсантлар өчен горурлык һәм үрнәк. Училищены тәмамлаган 19 кеше Россия геройлары. Аларның портретлары бүген мактау тактасында. Тиздән анда Рәсим Баксиковның сурәте дә барлыкка киләчәк. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Башкалабыз Казанда батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге үз эшен дәвам итә. Хәрби хезмәткә контракт сөргәтләгән һәр кеше мөрәҗәгать итә ала. Бер тәүлек эчендә барлык документларны рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм номерның 117 телефоны һәм махсус төзелгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Исегезгә төшерәбез, Россиядә оборона министрлыгы белән контракт сөргәтләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Шушы көннәрдә районга эш сәфәре белән тормышны кадерлибез хәйрия оешмасының Татарстан региональ бүлеге җитәкчесе Илнар Зиннатуллин килде. Ул Алга яшүсмерләр клубында районның көмеш волонтерлары белән очрашты. Апас районының Алга яшүсмерләр клубы биредә узган елның ноябрь аеннан бирле махсус хәрби операция зонасына җибәрү өчен күтәреп йөрү иҗаданмалары һәм башка күп кенә кирәк яраклар әзерләнә. Бу эшне районның актив өлкәннәре башкара. Алар барлыгы 1500 әзер булганнарны истәп тагы 230 күтәреп йөрү җайланмалары һәм 440 сумка тегеп тапшырганнар. Бүгенге көндә безнең 63 кеше катнаша. Алар арасында стропа кесүчеләр, носилка җыючылар,
тегішілер, носилка тегелер, белье госпиталя и подсумкаларны тегелер. Готовый товар кирелер, жиберге солдатлар бар. Бик востребованный бұл іш, бик сыйлар, заказлар бик көп. Шының үшін біздің ішли 10 бригада. Апастай шәүші Илдар Усманов берді бірден-бір ират. Ол да бұл изгішке бик тілеп қошылған, өз ілішін кірті. Теге біз носилкалар, солдатларға. Ол біз теккен әйбірлер бұлышсынлар еді солдатларға. Біздің солдатларымыз исен-сау сәлемет келіш үйлеріне қойтсынлар еді. Шоларны тіліп қорабыз, мәшітте де біздің қоғанда Аллах тілін сары біздің шолына исен-сау қойтсынлар. Шушы көннәрдә өлкәннәр тормышны кадерлибез хәйрия оешмасының Татарстан региональ бүлеге җитәкчесе Илнар Зинатуллин белән очрашты. Ул районның көмеш волонтерларына гуманитар ярдәм әзерләүдә булышлык күрсәтә, кирәкле материаллар һәм җиһазлар белән тәэмин итә. Безгә Казаннан материал җибәрәләр. Безгә Казаннан машинка, эш машина булды инде промышленный алардан. Вот, бөтен материал, подсумка өчен, стропа, носилка өчен, расходники, пистолетлар, скалалар, алар безгә җибәреп торалар. Илнар Зинатуллин үзүк хәрбиләргә дигән әлеге ярдәмне тиешле урыннарга илтеп тә бирә. Наша цель сегодня приезда навестить Апасовское отделение. Вот. Признаюсь честно, это самое сильное отделение у нас по республике. Волонтеров, серебряных волонтеров, которые отшивают продукцию. Очрашу ахырында Алга яшүсмерләр клубы җитәкчесе Илдар Салабатовка һәм районның волонтерлар хәрәкәте кураторы Айгөл Идиатуллинага рәхмәт хатлары тапшырылды. Эльза Ахмәтҗанова, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Энергетиклар намуслы хезмәт итәргә генә түгел, төрле ярыш бәйгеләрдә дә үзләрен сынарга өлгерә. Шундый чараларның берсе Зәйдә узды. Татарстанның 8 филиалыннан хезмәткәрләр гражданнар оборонасы буенча ярышты. Язмабыз Зәй районыннан. Берәүләр вакытка противогаз кия, икенче мәйданда элемтәне тикшерү буенча ярышлар бара. Татарстанның 8 филиалыннан килгән энергетиклар үз осталыкларын тикшерә. Чираттагы җитди ярышларны Зәй җирлегендә үткәрергә булганнар. Бүгенге көндә гражданнар оборонасы буенча өйрәнүләрнең әһәмияте зур ди җитәкчеләр. Энергообъектларында иминлекне саклау мөһим. Электростанцияләрендә дә, җылык шелтәрләрендә дә гражданнар оборонасының көчләрен һәм чараларын тиешле әзерлектә тоту безнең төп бурыч. Ярышлар 3 мәйданчыкта бара. Командалар химик зарарланудан саклану костюмын кию буенча ярыша. Зыян күрүче хезмәттәшенә беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча да осталыкларын күрсәтәләр. Так, руку. Прикладываем холод. Аккуратно. Станцияләрнең кайбер цехларында тиз янып китүчән мәддәләр белән эшләргә туры килә. Шунлыктан алар янгын куркынычы зур булган предприятиеләр булып санала. Участие в соревнованиях готовы. Планируем занять призовые места. Татарстан энергетиклары арасында уза торган ярышлар 2 елга бер тапкыр оештырыла. Соңгысы Казан шәһәрендә үткән. Зәй командасы 3нче урынга ия булалар. Бу елда да сынатмау исәпләре. Бүгенге бәйгедә инде мин 5нче тапкыр катнашам. Бу ярышлар бер тапкыр 2 елга була. Аллага шөкер, бу ел әйбәтләп әзерләндек. Мондый ярышлар исә көтелмәгән очракларда хезмәткәрләрнең ни дәрәҗәдә әзер булуларын ачыклый. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Жир җибәрмәде. Буа районының яшь механизаторы Илфат Ибляминов туган авылында төпләнеп калу сирен шулай аңлата. Ул 3нче ел рәттән урак өстендә әтисенә комбайнчы ярдәмчесе булып эшли. Алар инде алдынгылар сыйфатында беренче премияны алырга өлгергән. Илфат Ибляминов армиядан соң 2 дә уйламыйча авылда кала. Шәһәр ыгы-зыгысын яратмыйм. Комбайнда кырлар иңләве үзе бер рәхәт ди ул. Әтисе Ришат белән алар соңгы 3 елда хуҗалыкта беренчелекне бирми. Быел да алдынгылар. Быел уборка буенча барлыгы 16 000 урожай сугылды. Комбайн әйбәт барса, Аллага шөкер. Әкерткенә барабыз. Бырчак бодай урып җыю тәмамланган. Уртача уңыш 22 центнер. Һава шартларының катлаулы булуына карамастан, бодай басулары да сөендергән. Бу көннәрдә комбайннар Степановка бүлекчәсе кырларында арпа ура. Индан исемле сорт, жаңа сорт. Безнең инде монда ул безнең 109 гектарда тәшкил итә күләме. Уңыш безнең 45 центнер белән бара покага.
әле кырып бетмәгән, матур урыннары бар, тагын да артыр дип көтәбез инде. Бу карарның үзенчәлеге бар, вакытында чәчүне таләп итә. Икенчеләрне без зур күләмдә ашлама керттек. Район буенча тулысынча алганда барлыгы 50 тоннадан артык бертекле кузаклы культуралар җыеп алынган. Кырларда хезмәт куючы комбайнчыларның күңелен күрү өчен барлык чаралар да күрелә. Лучших комбайнеров сегодня наградили. Иң яхшы комбайнчыларны бүген рәхмәт хатлары белән бүләкләдек. Шулай ук зур булмаган күләмдә акчалата бүләктә ясадык. Район буенча уртача уңыш күләме һәр гектардан 32 центнер тәшкил итә. Алия Галиуллина, Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Сөембикә журналы милләтебезнең тарихы һәм киләчәге. Еллар чылбыры бәйләнешен чагылдырып, Башкаланың Татмедиа бинасы янында Сөембикә журналы әзерләгән "Тышлыкта кызлар елмая" дигән күргәзмә ачылды. Күргәзмәнең төп геройлары белән Ләлә Зәйнуллина аралашып кайтты. Күргәзмәдә Азат хатын журналының төрле елларда дөнья күргән тышлыклары тәкъдим ителә. Геройлар шул кадәр төрле: төзүче, укытучы, хәрби хезмәткәр, СССРның югары советы депутаты, хезмәт герое, дөнья чемпионы. Аларның һәр кайсы янында тукталасы, уй, гамнәргә кагыласы килә. Элекке фото менә. Вакыт узгач төшкән фотолар. Вакыт узса да шундай нурлы йөзләр, ачык елмаю, чибәрлек бил югалмаган. Бу безнең әлбәттә тарих. Менә минем әниләр, апалар шулай яратып укыган журнал, шуннан торгандыр да инде шундый. Иң булган, иң уңган кешеләрне күрсәтеп, иң чибәр кешеләрне җыеп, үзендә күрсәтеп, аларның тормышын, яшәешен күрсәткәндә. Кайчандыр Азат хатын тышлыгында чыккан ханымнарны эзләп табу редакциянең күптәнге хыялы була. Дөресен әйткәндә, бу хыял Азат хатын тышлыгында кайчандыр чыккан ханымнарны табып, аларны яңадан журнал битләрендә бирү, алар турында бирү хакында минем бу идея күптән туган иде. Без бу проектны 2020 елда башлап җибәрдек. Һәм дә инде менә шул проект дәвамында 17 геройны таптык. Ул җиңел булмады, ни өчен дисәгез, ул чордагы оешмалар, колхозлар, совхозлар күбесе хәзер бүген юк инде, хәтта республикабызның административ бүленеше дә үзгәргән. Авырак булды инде, әлбәттә, шуңа күрә барбер без аларны таптык. Бүген безнең арада килә алдылар. 8 героебыз килде. Әлеге күргәзмә үрнәгендә хатын-кызның асылы тормыш кыйммәтләре чагыла. Менә журнал тышлыгында чыккан ханымнар ул вакытта алалар. Күбесе туташлар, фамилиялары бүтән, бары бер җөмлә язылган. Мәсәлән, Тукай районы Күскәй авылында алар турында бары бер җөмлә язылган булган. Менә без алар белән очрашып сөйләшә башлагач, ул героиняларыбызны Татарстанның үсеше өчен гая зур хезмәт башкарганнарын ачыклады. Һәм без шаккаттык, бер очраклы кеше дә юк. Күргәзмәнең төп геройлары бүген безнең арада. Әнә Азат хатынның 1976 елның апрель саны укучылары кулына Оргсинтез берләшмәсенең тәүге хезмәткәре Гөлсинә Жантимирова фотосы төшкән тышлык белән барып керә. Яшь ханым, ә үзе инде социалистик хезмәт герое. Мин заводка килдем 61 елда. Совсем яшь әле 18 яши. Безнең җанна надо было безгә заводны төзәргә помогать, а нараны пускать итәргә, конечно, это заводны. Без бик әйбәт помогать иттек строительләргә. Аннары 13 июльдә, 63 елда, 13 июльдә 66 елны инде заводны без пустили. Әйбәт пустили, продукцию передали, и шундан бирле завод бик әйбәт эшли. Бүгенге чарада катнашучы Наилә Гыйләҗева фехтование буенча 12 тапкыр СССР чемпионы, СССР җыелма командасы составында дөнья чемпионы. Я, во-первых, благодарить хочу всех тех, кто решился вот на такой праздник. Я когда подошла к фотографии, просмотрела всех. Первая фотография и вторичная. Вы знаете, очень трепетно. Бүгенге чарада катнашучы кунаклар арасында Фәнүсә Кадырова да бар. Ул карабудайның 16 яңа сортын уйлап табучы. Татарстан авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтында 40 ел эшли. Татарстан ул елларда карабудайны күбәйгән иде. Хәтта башка өлкәләргә дә китә безнең сортлар, без үстергән урлыклар.
Шул сәбәпле мине яшь белгеч буларак организациябыздан татар фәннәр тикшеренү институты, авыл хуҗалыгы тикшеренү институтыннан редакцияга таклы фотографияны. Сөембикә тышлыгын бизәгән хатын-кызларның һәрберсе үрнәк. Дөньяны яратып, барысына өлгерергә тырышып яши алар. Ләйлә Зайнуллина, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Бу атнада 19 августта Балык бистәсендәге үзәк мәйданда 1-нче республика бистәш әле хатын-кыз һөнәрчелеге фестивале уза. Бәйрәмнең программасы күп кенә кызыклы тематик чараларны күздә тота. Оста куллар ярминкәсе, иң креатив шәл, шәлне иң тиз бәйләүче бәйгеләре әнә шундыйлардан. Фестивальдә шулай ук мастер-класслар, презентацияләр дә уза. Фотозона, музей зонасы, балачак уен мәйданчыгы эшләячәк. Булар хакында Балык бистәсе муниципаль районы башкарма комитеты мәдәният бүлеге җитәкчесе Лилия Кәримуллина сөйләде. Сүзне Ания Гыйбадуллинага бирәм. Лилия, хәерле иртәләр. Хәерле иртә, Ания. Быел менә милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы бит инде. Шул уңайдан фестивальләр, бәйгеләр бик күп үткәрелә республикабызда. Халык кәсепләренә дә игътибар артты. Менә шушы булачак фестиваль турында сөйләшкәнче, бистәш әле дигән. Без шәл бәйләү кәсебе турында да сөйләшеп үтәгәл сезнең белән. Аның тарихы турында. Беләсезме, чынлап та безнең бистәбезгә генә хас булган, безнең бистәбезнең генә булган шәлгә багышланган фестивальне үткәрү, бу безнең инде зур хыялыбыз иде. Бүгенге көндә инде без аны тормышка ашыру өчен барлык кешеләребезне дә куябыз. Гомумән ничек барлыкка килгән соң безнең бистәбездә шәл бәйләү. Зәйтүнә исемле укытучы, мөгаллимә кыз килеп төшә. Һәм инде ул андагы тырыш кызларны күреп, шәл бәйләү кәсебенә өйрәтә башлый. Һәм менә шушыннан башлап инде безнең гомумән районыбызда шәл бәйләү кәсебе тарала. Әбиләр дә, бәбиләр дә, киленнәр дә шәл бәйләүгә бик оста. Һәм инде элегелектән килен булып төшкән кызлар 2 атна эчендә бер шәл бәйләп бетермәсәләр, инде алар уңган кыз рәтендә булмаганнар. Шуңа күрә безнең тырыш халык бүгенге көндә шәл бәйләп, шәл бәйләүне инде әлбәттә җыелышып, капка төбендә, кичләрдә җырлый-җырлый уен көлкеләр белән бергә менә шушындый шәл бәйләү өмәсенә җыелалар. Конкурс форматында да үтә бит инде фестиваль. Ниндирәк чаралар буланың кысаларында? Төп мәйдан булачак. Төп мәйданда безнең театральләшкән прологтан башланып, театральләшкән прологта инде әлбәттә безнең күгәрчендә шәл барлыкка килүнең тарихын күрсәтү булачак. Шәл бәйләүчеләр башка районнардан да көтеләме соң? Күбрәк шәл бәйләүчеләр бездә генә икән. Башкалар да әлбәттә бар, 1-2 бер районга. Шуңа күрә инде без үзебезнең бистәбездә генә булганга күрә, бистәбезнеке генә булганга күрә, үзебезнең бәйләүчеләребезне күрсәтеп, республикабызга танытып, һәм гомумән бистәбезнең исемен республика күләменә чыгару нияте белән әлбәттә шушы фестивальгә тотындык. Иң оста шәл бәйләүче ничек ачыкланачак? Безнең булачак 2 конкурс. Аның берсесе иң тиз бәйләүче дип атала. Бүгенге көндә бик күп заявкалар алдык. Үзләренең көчләрен сынап караучылар бик шактый икән дигән нияткә дә килдек. Без инде әлбәттә аларга бирәчәкбез бер төрле метр размерда, озынлыкта дип әйтик инде йомгак. Жюриларга әлбәттә без моны санап күрсәтәчәкбез башында ук. Шуннан шушы оста бәйләүчеләрне утыртып куеп, аларның иң беренче кайсысы шул йомгакны тәмамлый, шунсысы гран-при дипломына ия булачак һәм әлбәттә инде истәлекле бүләк әзерләдек. Алар төрле технологияләр кулланачак бит. Әлбәттә, үзләренең нинди технологиялары бар, үзләре ничек бәйләргә яраталар, шул технологияларны бәйләячәкләр. Аннары бит әле ул еллар, гасырлар үткән сайын төрле технологиялар барлыкка киләме? Төрле үрнәкләр, шелтәрләр төрле барлыкка килә. Шундый конкурсыгызда була бит әле сезнең, әйме? Безнең менә шушы конкурска бәйле, иң креатив шәл дип исем куштык без аңа. Инде башка аермалы буларак булсын дидек. Менә монда инде безнең осталарыбыз шактый гына безгә шалтыратып киңәшләшәләр. Нинди икәнен әлегә сезгә серен ачып бетермим. Бик күп төрле фантазиялар белән уйлап чыгарып, бүгенге көндә әзерлиләр. Иң креатив шәл конкурсында инде айручада матур бизәлгән, айручада бәлки башка техникада әзерләнгән шәл инде безнең шәл хуҗасы, безнең җиңүче булып табылачак.
Лилия, оннары бит әле ул теге яки бу кәсеп яшәсен өчен, саклансын өчен аңа ихтыяҗ булырга тиешәме? Кулдан эшләнгән әйберләргә әлбәттә кеше хәзер сусаган. Кайбер кешеләр бәйләнгән шәлләр, нинди булса киемнәр, кулдан ясалган кәрҗиннәр, бизәнү әйберләре. Менә кеше чынлап та менә шундый эксклюзив дип атала бит инде ул. Менә шундый әйберләргә кеше чынлап та игътибар итә башлады бит инде. Менә ничек уйлыйсыз, шәлнең киләчәге нинди булыр? Беләсез, Мания, безнең шәлебезнең башлангычы ничек булган икән, бүгенге көндә аңа ихтыяҗ арта барагынадыр дип уйлыйм мин. Чөнки бүгенге көндә кыз бала әнисенә дә нинди бүләк алыйм икән дигәндә, әлбәттә, шәл иң беренче уйга килә. Чөнки ул җылыны саклый, чөнки ул җылыта, чөнки ул салкын кышларда менә шуңа төренеп, матур итеп, җылы итеп өйдә чәй эчәсеңме, урамга чыгасыңмы, кунакка барасыңмы. Һәм инде кулдан эшләнгән эшләнмәләрнең нәрсә белән аерыла дип әйтер идем мин, монда һәрбер кеше үзенең җан җылысын биреп бәйли. Безнең булачак мастер-класс гомумән шәл бәйләү өчен йомгакны ничек барлыкка китерәләр. Менә башыннан алып, йонны юудан башлап, шапылдату, эрләү, әзерләү, барысын да без шунда күрсәтәчәкбез. Һәм инде безнең иң оста шәл бәйләүчеләребез татар халкының моңнарын кушып, матур итеп җырлап та утырачаклар. Әлбәттә, инде безнең музей зонасы булачак. Бик күп еллар элек киелгән шәл һәм бүгенге көнгә кадәр өр-яңа шәл дип әйтгәндә, заманча шәлгә кадәр безнең анда күргәзмә булачак. Музейный зона дигәндә без аны музей зонасы һәм шулай ук безнең төп сәхнәдә дефиле дибез бит инде. Матур-матур кызларыбыз менә шушы мамык йоныннан эшләнгән киемнәрне ничек киеп була, нәрсә белән катыштырып була, барысын да әлбәттә без халыкка күрсәтәчәкбез. Хөрмәтле тамашачылар, biz sizне барыгызны да 19 август көнендә Татарстан Республикасының иң гүзәл табигатьле Балык Бистәсе районының Сабантуй мәйданында урнашкан үзәгебезгә, үзәнебезгә чакырып калабыз. Рәхмәт сезгә, Лилия. Бик зур рәхмәт сезгә, Дания. Бу көннәрдә Казанның үзәк универсаль кибетендә Абхазиядән Камчаткага кадәр натураль ашамлыклар ярминкәсе эшли. Биредә һәркем үй шартларында әзерләнгән төрле сый-нигъмәтләрдән авыз итә. Әрмәнстаннан китерелгән тәмле чәй белән сыйлана ала. Сезне Мәскәү урамы 2-нче йорт адресы буенча урнашкан универсаль кибеттә ярминкәдә көтәләр. Витаминнарга бай быелгы уңышның зур ассортименты даруханәгә баруына алыштырыла. Очрашканда эчү өчен төрле тәмле чәй, киптерелгән җимеш, башка тәмтымнар. Хороший мед каштановый. Төрле вакытта ясалган адыгей сырлары. Сыры очень свежие, в таких магазинах не продают. Итнең күп төрләре, яңа аштәмләткечләр ризыкка кабатланмас тәм кертә. Не прячется, он на первом плане. Казанның Мәскәү урамы 2-нче йорттагы универсаль кибеттә ярминкә 20 августта кертеп эшли. Гармон. Гасырлар дәвамында халкыбызның рухи бердәмлеген ныгыткан, авыр чакларда күңелен күтәргән, шатландырган һәм юаткан гармон бүген дә тормышта үз ролен югалтмый. Безнең телеканалда республикабыз гармончыларына багышланган "Уйнагыз гармоннар" проекты үз эшен дәвам итә. Тапшыруыбызның чираттагысы Саба районы гармончыларына багышлана. Сәхифәне әзерләүчеләр районның иң оста үзешчән гармончыларында кунакта булып кайтты. Фани дөньяның матурлыгын чагылдырган гармон маңа килер буыннарга да хезмәт итсен иде. Мин бит инде кадырга килгәндә приданный белән килдем. Аларны гармон кавыштырган. Гармончы булды ярым. Искиткеч. Саба районы Алан елга авылын гөрләтеп тоткан данлыклы гармончылар нәселе. Уйнап җибәреп иткәннән соң күңелләр рәхәтләнеп китә, бөтенләй кан тамырлары киңәеп татарайып алган шикелле була инде менә. Уйнагыз гармоннар тапшыруы 16 август безнең телеканалдан карагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы шушының белән тәмам. Инде берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруында игътибарыгызга Уйнагыз гармоннар сәхифәсе тәкъдим ителә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.